Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы министры Марат Жаббаров Кызыл Тосманы кесеп, мондый бинаның хезмәткәрләр өчен дә, гади эшчеләр өчен дә заманча һәм уңайлы республика буенча агрофирманың беренчеләр рәтендә булуын билгеләп үтте. Бу пункт бик сөргән итеп эшләнгән. Бу пунктның төп основной задачасы дип әйтәм инде. Техниканы ремонтлау пункты, төрле техника, комбайннарда, тракторларда, төрле модельләрдә бик серьезно итеп эшләгәннәр. Бөтен программалары да, обслуживаниелары да бик бүгенге көндә иң современный оборудованиелар куелган. Ям кирип китте авылга менә. Юк, таңгына менә теге әйтәләр бит. Бидәсәң бит була, бидәмәсәң ни була дигән менә шул хәтле мотор карап туймаслык. Бик мотор көндә бик мотор һәм туган як фирм, агрофирмасы бик көчле һәм бүгенге көндә дә бик мотор, бик көчле итеп эшләп бара. Эшләре һаман да алда ягында булсын һәм менә бу мотор биналар бизәп торалар, мотор авылны бизәп. Агрофирманың административ бинасы, техник хезмәт күрсәтү станциясе, механизаторларга тудырылган уңайлыклар һәм шартлар, агрофирманың басу кырлары соклану ята. Авыл хуҗалыгы техникасының ремонт базасы, административ корпуслар, ашхана һәм кунакхана, заманча административ көнкүреш комплексының йөзек кашы булып тора. Менә авыл хуҗалыгында инде яңа төрле стандартлар хәзер барлыкка килде. Шулай бит инде кешегә эш урыны гына бирү түгел, акча гына түләү түгел, элекке сымантыгы еллар буе, инде менә эш урыны уңайлы булырга тиеш, чиста булырга тиеш, жуынырга урыны булырга тиеш, техника ремонтларга инде әйбәт җиһазланган һәм җылы булырга тиеш. Бүгенге көндә агрофирма 22 000 гектардан артык мәйданда эшли. Шуларның 9 000 гектар чәчүлек җирләре Мөслим районында урнашкан. Агрофирма бодай, арпа, арыш, борыч, рапс, горчица, көнбагыш үстерә. Агрофирма җитештерген уңыш Чаллы икмәге заводының икмәк пешерү ихтыяҗларын тулысынча каплый. Туганьяк агрофирмасы Сарман районы җирлегендә Саклабаш бүлекчәсе дә эшли, үзенең эшчәнлеген алып бара. Быел гыса уңышларына тукталып итәсем килә, менә район күләмендә чәчүлекләрнең тикшерүен, чәчүлекләрнең торышын тикшергән конкурсталар беренче урын алды Туганьяк. Аларның технологиясе дә бүгенге көндә көчле. Туганьякта техника паркы ел саен яңартылып тора, инвестор төзелеш тармагына да зур игътибар бирә. Агрофирмада бүген вертикаль ашлык саклау урыны төзү буенча проект эзләү эшләре алып барыла. Агрофирмага белгечләр җәлеп итү өчен район үзәгендә 3 йорт сафка бастырылган. Лидия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.